Тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Экраннар алдына гүзәл кыз бала Сайфетдинова Айсылу Әнвәр кызын чакырып алам. Бүген ул үзенең 18 яшьлек матур туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әтисе Әнвәр, әнисе Гүзәл, сеңлесе Азалия, әбисе Расимә һәм барча туганнары котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз балабыз шәшкә атып, балиг булган көненә җитешүен тоймадык та. Айдан да салурак булган кызыбыз, күз нурыбыз, бала чактан ук барыбыз өчен дә сөенеч һәм юаныч булды. Аның баскан җире, башлаган эшләре дә таң калдырырдай. Нигә генә алынмасын, һәммәсе хәленнән килә. Аеруча ул өйдә ярдәм итәргә ярата. Аш-су пешерергә бик оста. Шуңадыр, мәктәпне уңышлы гына тәмамлап, ул пешекче, кондиктер һөнәрен сайлады. Бүгенге көндә Радищева техникумында һөнәри белем ала. Анда да аны укытучы апа-абылары да, дуслары да яратып хөрмәт итәләр. Без үзебез дә тик сокланып, горурланып кына яшибез. Балакайыбыз, бу матур саннар шул кадәр аңлатып бетермәслек сихри көчкә ия. Һәр вакыт шундый акыллы, тырыш, тыйнак булып кал. Яннарыңа начар кешеләр җибәрмә. Дусларың, гел таянычларың булсын. Авыр вакытыңда да, шатлыклы мизгелләреңдә дә онытма. Без синең өчен өзелеп торган олы гаиләң бар. Һәр вакыт сине сагынып, яратып кына яшәрбез. Барасы елларыңда, яшисе елларыңда уңышлар сиңа балабыз. Котлы булсын кызым туган көнең. Телим сиңа бары яхшылык. Фәрештәләр сиңа юлдаш булсын. Бар изгелек яшәсин кылып. Иң кирәге исән саулык булсын. Аермасын шуннан бер Ходам. Җан тынычлык телим һәммәгезгә. Ясалсын шиде үз ояң. Башларыңны имә бер кайчанда. Гомерләр бит кызым бер генә. Шөкер итеп яшә бу дөньяда, изге гамәл булсын күңелеңдә. Тормыш җиген тартып киләчәктә, рәхәтен дә язсын күрергә. Сыгылма да, бөгелмә дә кызым, җир җимертеп яшә гомергә. Ишет Аллам барча теләгемне, ирешсеннәр барып кызыма. Әрнүләрсез булсын тормышлары, барча галәм синең кулыңда. 18 яшь, саф мәхәббәт утларында янган чак. Изүләрне ачып куеп җилгә каршы барган чак. Күңелләрең канатланган, каннар кайнап торган чак. Былбылларны заказ биреп кенә сайраттыра алган чак. Гомернең иң гүзәл чагы, шәп чагы, юләр чагы. Бар гомереңә җитәрлек иттереп гүләр чагы. Сөешеп һәм сөйләшеп, уйнап та көлеп калыйк. 18 яшь кабатланмый, кадерен белеп калыйк. Яшь гомерләр кабатланмый, бәйрәмнәр кабатлансын. 18 яшь канатлы чак. Жаныңда канат калсын. Жаныңда канат калсын да давыллар ярып барсын. Гомерләрнең һәрбер көне бәхеткә алып барсын. Айсылу, шын күңелдән бар теләкләргә дә кушылып матур җыр бүләккә юллыйбыз. Кабул итеп ал әле. Диген бу җырым тыныла әле биреп күңелеңне мактап кына җырлыйм үзеңне зифа буен шибәрлекне жәлләмәгән синнән Ходаем бар булмышыңа өстәп кенә тазалык бәхетләр сөреймен зифа Şiberlikni jellemegen sinden Hudaym Var bulmuşuna üstep güne Tozalık bәхетләр süreymen Kızıkayım, balakayım Imin bulsun yürgen yulkayım Mərhəmətli, izgi xəbərini işitib günə qovanayım Zifа буен şibərlikni
Jellemegen sinen Hudayım Var bulmuşuna üstep kiner Tazalık bəxtlər sürümün Zifa buyun şiberlikni Jellemegen sinen Hudayım Var bulmuşuna üstep kiner Tazalık bəxtlər sürümün Kine turasın İhtiramın, ihtibarın üçün Sin bəxtli bala bulursun Zifa buyun şiberlikni Jellemegen sinen Hudayım Bar bulmuşuna üstep kine Tazalık bəxtlər sürümün Zifa buyun şiberlikni Jellemegen sinen Hudayım Bar bulmuşuna üstep kine Tazalık bəxtlər sürümün Zifa buyun şiberlikni Jellemegen sinen Hudayım Bar bulmuşuna üstep kine Tazalık bəxtlər sürümün Bar bulmuşuna üstep kine Tazalık bəxtlər sürümün Tazalık bəxtlər sürümün Tazalık bəxtlər sürümün